Сәлам егетләр. Исәнмесез. Хәлләрегез ничек? Бик шәп. Бик тә яхшы, Аллага шөкер. Ошыймы сезгә бу урын? Мәҗлес бик тә ошады, субханалла, үзем дә бик шатмын. Мондый мәдәниятне һәм татар теле белән кызыксынучан кешеләрне табырга Мәскәүдә үзем дә бик шатмын. Һәм күбесе белән танышырга да бик шат идем. Шундый мәгънәле ответ. Бу урын бик тә ошады, чөнки монда күп бик кызык кешеләр йөри. Алар белән аралашкач, шундый матур хисләр башка килә башлый инде. Бүген мин сезнең белән шундый сезгә карата шундый сорауларым бар. Беренчесе, хәзер инде җәй килде, урамда бигрәк матур һава. Һәм сезнең өчен идеаль җәй бу нинди юл җәй? Әйегез, мин башлап карыйм. Рәхмәт. Минемчә, иң яхшы җәй бик эссе дә булмасын, бик салкын да булмасын. Мин үзем бик эсселекне яратмыйм, шуңа күрә яраткан ел фасылым бәлки көзнең башыдыр. Шуңа күрә минем өчен идеаль җәй үземнең дусларым белән, гаилә белән үткәрелгә торган бәлки авылдадыр, бәлки ниндидер ялдадыр, ләкин бик эссе булмасын. Минемчә, идеаль җәй ул яңгырлы җәй, кызу түгел җәй, ширкисез җәй. Вот ширкиләр хәзер инде һәм бик матур җәй булсын инде, шундый яшелчәле җәй булсын. Вот. Шундый сорау, сезнең өчен җәй нинди исләре, нинди урыннары белән бәйле сезнең фикерегезгә? Исләр һәм урыннар турында чынлап та бик кызык сорау. Иң җәй белән бәйле бәлки авыл урыныдыр. Чөнки хәзерге вакытта күп кеше укуын бетергәч авылларга китә, яки бер җиргә ял итәргә. Исләре ниндидер җиләк исе, үлән исе, яңгырдан соң яшел матур үлән исе. Менә шулдыр. Иң җәйлес белән бәйле шул. Рәхмәт. Шуның белән мин килешәм. Минем җәй хисләре ул да булса, ул җир. Чөнки мин археолог белән шөгыльләнәм. Мин һәр җәйне археолог раскопкаларга барам да, һәм анда без төрле памятниклар казыйбыз. Ул памятниклардан без күп артефактлар чыгарабыз да, һәм аларны карыйбыз, аларны өйрәнәбез әйе. Сәлам, Алина. Хәерле кич, Эдуард. Әйт әле зинһар, синең өчен идеаль җәй бу нинди җәй? Идеаль җәй минем мәктәптә укыган вакытта иде. Мин эш җәйнең аен авылда үткәрәдем Дәван янында. Син җәйне ничек үткәрергә яратасың? Яки актив, тауларга менәргә, велосипед белән барырга, яки китап укырга, ятырга, төрле тәмле ашарга. Җәйне бик актив үткәргән юк минем. Там таулар, океаннарга чумган юк. Минемчә инде җәйне шәһәрдә булсаң, ничектер кичләрен гулять итеп, там көндезләрен китапта укып алырга ярый инде. Отпускта менә мин авылга кайтам. Там җиләкләр, тәмнушкалар, который авылныкын ашыйсың менә шулай. Әгәр син җәйне шәһәрдә үткәрәсең, димәк син Сабантуй яңа җыенасың. Шундый Мәскәү Сабантуя. Мин быел специально калам аның өчен. 28 июнь Химки. Мин дә шушы максат белән Мәскәүдә калам. Һәм соңгы сорау. Исендә яки күз алдында берәр нинди кызык хәл балачактанмы, хәзерге заманадан бармы? Әгәр бар, әйт әле безгә. Менә предыстория бит. Мин судан куркам. Мин yüзә белмим вообще. Мин вот суга керәм, бармакларны чылатам, гирешеп китәм. 19-нчы елны минем апаларым, ман карамастан мин алып киттеләр бассейнга, ну вот аквапаркка. Барионикс Казанда, реклама тоже, капните деньги. И вот, мин шул yüзә белмәгән башым белән, навайтырып төптән йөридем ул ниде бассейннарда. На куркыныч иде миңа менә. Вот. Артемий, приветствую. Привет. Мы сегодня обсуждаем тему идеального лета, но поскольку ты географ, в общем-то, можете, уважаемые телезрители, обратить внимание на принт на футболке, поэтому вопрос будет прямо к тебе. Идеальные маршруты, может быть, в пределах нашей страны, может быть, за границей, где, по твоему мнению, идеально было бы провести лето? Вариантов очень много. Есть маленькие, есть длинные, на 2 недели, на 3. Если вы хотите посмотреть всю Россию,
то нужно выезжать во Владивостоке, там, например, купить новую машину и неделю или две ехать через всю нашу прекрасную Дальний Восток, через всю Сибирь, через Новосибирск, Западную Сибирь, Урал до Москвы. Есть прекрасный маршрут по Татарстану. В Татарстане много красивых городов, которые достойны посетить. По-моему, сейчас разрабатывается Золотое кольцо Татарстана, где можно через Казань ехать, Кукмар, Елабуга, Нижнекамск, Челны и так далее. Но в пределах Москвы и Московской области мой выбор — это Сергиев Посад, потому что это то место, где можно уединиться, где можно почувствовать красоту природы, где окружают тебя прекрасные люди, часто просветленные, часто духовные, поэтому если вы хотите выехать куда-нибудь ненадолго, на один день, то Сергиев Посад — хороший вариант. Правильно ли я понимаю из твоего ответа, что для тебя, наверное, важно, во-первых, активно проводить лето, во-вторых, активно, но в таком уединении, в созерцании, или я ошибаюсь? Но мне нравится проводить время, конечно, не одному, а в компании. Для этого я хожу в штаб татар. Есть много мероприятий от указанного здесь Русского географического общества. В этом году, по-моему, 15 или 18 таких смен для профильных географов, для негеографов, где можно в прекрасной компании, по прекрасному маршруту заехать на малоосвоенную территорию, на заповедник, где именно отдых — это смена деятельности, это не другой город, это не те же кафешки, это не те же шумные улицы, это именно лес, степь, горы, вообще заповедник, где в компании 10-15 человек с прекрасными организаторами вы идете изучать природу, вы идете помогать заповеднику, его благоустраивать, осваивать горные маршруты, возможно. Поэтому, если у вас есть такая возможность, стоит регистрироваться, стоит выехать. К тому же это все бесплатно. Моя рекомендация — это не оставаться одному, это находить новые знакомства, находить новые увлечения и радоваться прекрасному лету. Лейла, добрый день. Добрый день. Какие у тебя планы на это лето? Как студентка второго курса медицинского колледжа, все-таки я считаю, что нужно проводить свое лето, и я планирую его провести в активной учебе, чтобы, конечно, впоследствии мне было намного легче, заранее подготавливаться, но и обязательно уделять место и отдыху, и всяким развлечениям, чтобы отвлечься от этой обыденной учебы и обыденной суеты. И, конечно же, проводить с наслаждением, с гармонией, с уютом, в кругу близких и в кругу семьи. Идеальное место для проведения лета тогда получается дом? И дом, и родные края обязательно, и даже некоторые путешествия могут быть в рационе отдыха. А какие, на твой взгляд, может быть, в твоем опыте есть или мечтаешь посетить какие-то локации, которые, на твой взгляд, являются идеальными с точки зрения именно летнего сезона? Мне кажется, все-таки лучше посетить новые места, например, музеи или какие-нибудь, опять-таки, сборы, где в кругу новых людей ты узнаешь больше информации, находишь много общего. Салям, Айдар. Бүгін біз жай турында фикер алышабыз, һәм сезгә сиңа шундый сорауларым бар. Беренчесе, идеаль жай синең өчен бу нинди жай? Идеаль жай инде ул мине кайтара минем балачакка. Шул елларга кайчан мин авылда яшәдем. Мин 17 ел авылда яшәдем, һәм инде идеаль жай ул минем өчен кайчан җылы. Һәр көн кояш бар. Ул кайчан син көн аша йөрисен елгага юынырга йөзәргә. Ул кайчан син чыгасың бакчага һәм агачтан ук йөзә башлыйсың. Мәсәлән, чияләр, алмалар, анда сливалар. Кайчан йөрисен болонга, кырга, кайда син чабасың печән, анда бабай белән. Аннары кайсы көннәрне иртән торасың да китәсен җиләкләр җыярга. Менә шулай инде ул җиләк җимешне идеаль. Ул кайчан син агачтан йөзәсен, кайчан син җирдән йөзеп аласың. Менә шусы идеаль. Ул кибеттән сатып алырга түгел, менә шулай ук. Һәм инде
кояш һәм елга. Менә чиста елга, кайсында син йөзәләсен, кайсында ятасың аркөскә һәм йөзеп барасың. Карап шул елга өстендә янтайган талларга. Менә шундый җәй миңа идеаль. Бик тәмле җавап дип уйлыйм. Шуның белән бәйле тагын бер соравым. Синең өчен җәй нинди исләре белән бәйле, нинди ашамлыклар белән бәйле? Ну инде әйтеп үттем ахыры мин. Җәй күбрәк җиләк җимеш белән, нәрсә үсә җәен шуның белән бәйле. Һәм инде җәен күбрәк ничектер үземне тойганым бар, мин тырышам, үземнең теләк бар, җәен күбрәк безнең татар ашын катыкны ашарга. Бигрәк яратам катыкны, һәм инде ничектер җәен шулай теләк катырак ачыла. Соңгы соравым Сабантуй турында. Син нинди Сабантуйларны күбрәк яратасың? Авыл Сабантуйларын яки шундый зур шәһәрләрдә оештырыла торган Сабантуйларны? Ну, беренчедән инде минем өчен әле Сабантуй ул урын, кая җыелалар танышлар, дуслар, туганнар. Һәм инде минем иң мөһим критерий ул була, кайда минем дуслар, туганнар киләләр, кая мин аларны очраталам. Мин инде күбрәк шунарга карыймын. Авылда инде әле ничектер бик күп кешеләр кайтмый, кызганычка каршы, күбесе мәсәлән шәһәрләрдә. Һәм инде кая күбрәк җыела минем дуслар, туганнар, шунда шусын күбрәк яратам да. Хәерле көн, хәерле кич, кызлар. Бүген без штаб кешеләре белән җәй темасын фикер алышабыз шуның турында. Һәм сезнең өчен идеаль җәй бу нинди җәй? Авылда. Земляника, клубника, дуслар, чтобы yanımda иде. Все, достаточно. Шулай ук бар эшләрне Мәскәүдә бетереп, авылга кайту, бергә урамга чыгу, туганнарны күрү. Шулай. Сез җәйне ничек үткәрергә яратасыз? Актив, тауларга менү, велосипед белән бару, яки, русча әйткәндә, созерцать. Китап белән утырырга, каядыр ятарга, гамакта белән, мәсәлән, әйтегез, сезнең фикерләрегез. Итак. Берсәк йөрисең, берсәк торып торасың. Лично миндә ейница уза. Киләсең, син көндез эшлисең, огород, все вот это вот. А потом китсен уже выбираешь, либо цыгасың дуслар белән цыгарга, урамга, либо же үйдә. Тоже шулай ук активно больше отдых. Гуляется на самом деле, либо башта, конечно, эшләреңне бетерергә, аннан соң инде урамга чыгып, рәхәт итәргә. Алина, привет. Привет, Эдик. Какие планы у тебя на лето? Ну, я хочу побывать большей части на природе, потому что ее так не хватает. И вообще в планах попеть на природе, просто проораться в лес какой-нибудь. Вот в это вот в больших планах у меня на самом деле. А так, на лето, конечно же, провести его с пользой, хорошенечко отдохнуть, набраться сил на новый сезон. Где ты любишь проводить лето? В городе или, например, в деревне или где-нибудь в Дубайске? Ну нет, я люблю чисто по-нашему в деревне. Овалда, рәхәтләнеп, ятып, рәхәтләнеп провести время. Нашлай. Меня шундый хәлләр, дуслар. Много роликов в социальных сетях, когда девушки в основном шутят, что вот я встаю в 5 утра, прополола, скотину покормила, пол помыла, обед приготовила. Вот такой стиль поведения тебе близок? Можешь ли ты, приехав домой, вот так активно провести свои выходные и в целом лето? Конечно, да. Для меня на самом деле это отдых, потому что я в этом вижу какое-то отвлечение от обычной работы и, так скажем, смену ракурса. И для меня это не так прям трудно, это наоборот в кайф, и это прям рәхәт. Урыннарда, нинди, бәлки шәһәрләрдә җәйне үткәрергә киңәш бирегезче. Әгәр дә Рәсәйнең шәһәрләрен алганда, минемчә Петербург, Санкт-Петербург, анда шундыйрак прохладнырак погода, күбрәк яңгырлар. Әгәр дә җәй бик каты жар булса, можно как раз Санкт-Петербургка барып, мне кажется, ял итәргә. Авыл гына. Скоро Сабантуй. Планируешь ли ты посетить
московский Сабантуй, подмосковный. Конечно, я планирую, иншалла, посетить Сабантуй и у себя в родных краях. И если по возможности я, конечно, успею в связи со своими экзаменами, буду посещать и в Москве, ну и в возможных областях с удовольствием. С чем у тебя ассоциируется лето? Вот такая детская какая-нибудь история, может быть? Первое, что приходит в голову, если брать всю работу, это бабушкина деревня, это дом, где можно на 2 месяца с друзьями, с родными провести прекрасное время. Это поездки на море, отпуск. Это время возможностей. Не зря говорят, лето – это маленькая жизнь. Собираешься ли ты на московский Сабантуй? Да, я собираюсь на московский Сабантуй. Как я знаю, их будет 2 в Коломенском и в Химках. Я собираюсь, конечно же, и я еще собираюсь туда поехать в качестве волонтера, вот, организовывать татарские игры. Вот. Кстати говоря, друзья, если вы хотите также присоединиться в команду волонтеров, то сможете смело списываться со штабом татар. Мы всегда рады вашей помощи и поддержке. Хөрмәтле дуслар, подписывайтесь на наши каналы и на наши страницы в социальных сетях. Мы ждем ваших комментариев, лайков, репостов. Безнең белән калыгыз. Хөрмәтле дуслар.